Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde yanılıklar çıkarılışı bugün sizinle men Remile Selam ve selamlayım. Uzı barış atanın muhim vakıgaları turunda kıskaça. Müslim Janlı Medeni Milli Rayon sessiyada rayon jetekçiligi rayonun ösüş neticeleri boyunca hesap tuttu. Atlarım, kanatlarım rayonda Jiz Kongurov Mungları Festivali öttü. Ölgenler hatırı isenlerde yaşay. 15 fevralda Sovet askerlerinin Afganistan'dan çıkarılığına 35 yıl oldu. Hazır şaşıqın başqa vakıgalar hakkında olarak 4. Şaqırılış Müslim Municipal Rayon Sovetinin 32. açıt sessiyesi ötті. Sessiya içinde Tatarstan Respublikası Devlet Soveti deputatı, Tatarstan Respublikası Devlet Soveti reisi orunbasarı Marat Ahmetov ham Müslim rayonu kuratorı, Tatarstan Respublikası Premier Ministrinin hukuk saqlaw ham administrativ işçenlik boyunca yardımcısı Tevfik Hamadishin qatnaştı. Sessiyada көтәрелгән мәсьәләләр hakkında olarak Rima Avzalova материалында. Отчет сессиясында район башлыгы Альберт Хужин узган елгы эшчәнлеккә анализ ясады. Җирлегебездә 4 ир инвестор һәм 61 крестьян фермер хуҗалыгы эшли. Еллык тулай продукция 4,1 миллиард сум тәшкил итә. Узган ел белән чагыштырганда кимрәк. Сәбәбе дә һәркемгә мәгълүм. Аномаль һава торышы тәэсире. Шуңа карамастан елына күрә уңыш начар булмады. Район хуҗалыкларында 5240 мөгезле төрлек исәпләнә. 2023 елда 27 мең тонна сөт җитештерелгән. Сөт җитештерү узган ел белән чагыштырганда 33% артқан. 7119 тонна ит жетіштірілген, оның 90% құшшылық продукциясы. Біз кіші қамырта ішқуарлықны актив үстірәбіз. Ішқуарлықның тулайым территориялар продуктығы үліші 40,6%. Район территориясында 484 кіші қамырта ішмекарлық субъекті тіркелген. Шуларның 385 шәхси ішқуар һәм 99 юридик зат. Бұл секторда 2565 кіші эшли. Район башлыгы инфраструктура объектларын төзү һәм ремонтлау, сәламәтлек, мәгариф, яшьләр сәясәте һәм башка өлкәләрдәге эшчәнлеккә дә анализ ясады. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лидия Хабибуллина мәгариф хезмәткәрләренең уңышлары турында сөйләде. Рус Шуган авыл җирлеге башлыгы Альбина Басорина шуганлыларның районның социаль-икътисади үсешенә керткән өлеше буенча хисап тотты. Җирлектә гамәлгә куелган хөкүмәт программаларына тукталды. Бары тик 9 бала 200 балга бердәм дәүләт имтихан тапшырды. Шул баланың берсе безнең Мөслим мәктәбендә укый. Бердәм дәүләт имтиханын 7 фәннән югарырак күрсәткечләргә бирде чыгарылыш сыйныф укучылары. Бу елдан да мин шушы сыйфат тагын да яхшы булыр. Бу күрсәткечләр тагын да яхшыр дип ышанам, чөнки мәгариф системасы тотрыклы эшли. Иҗтимагый сәяси хәл тотыруклы дип бәяләнә. Сәнәгать үсеше буенча берникадәр кимү бар диде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе орынбасары Марат Әхмәтов. Кунак Мөслим районының сөт җитештерү буенча беренче тапкыр республикада беренче бишлеккә керүенә дә сөенүен белдерде. Районда кече эшмәкәрлек субъектларының артуын билгеләп үтте. Сәламәтлек саклау юнәлешендә эшне көчәйтергә кирәклегенә басым ясады. Үлем чиракларын 1000 кешегә күчереп санаганда сездә республика күрсәткеченнән 1,5 тапкыр зуррак. Шуңа күрә 39-нчы урын бирәләр сәламәтлек буенча кайгыртуна кеше гомере. Кеше язмышы аның исәнлеге бик зур кыйммәт, бик зур кыйммәт. Һәм дәүләткә дә бик кыйммәткә төшә. Авыру кеше. Шуңа күрә менә киләчәктә кеше язмышы, кеше гомеренә кадерлерәк карау кирәк дип әйтәм. Кунак хәрби операциядә катнашучыларга даими төстә гуманитар ярдәм оештырган өчен рәхмәт җиткерде. Бер төркем райондашыбызга дәүләт бүләкләрен тапшырды. Күңел халаты, дөнья тормышка мөнәсәбәте буенча бик җанлы, милли яктан һәм рухи яктан үзенә бер сәламәт кыйбла эзләп шуңа омтылып яши торган шундый район күз алдына килә. Дөрес халык белән көндәлек бик тыгыз һәр даим эшләп торганы таләп итә торган әйбер. Гомумән халыкның үзенең тормыш яшәү рәвешенә үзе җаваплы булып һәм аны үзе камилләштерә баруга тартылган менә шундый бер динамик халат. Марат Әхмәтов Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә узган парламент дәресендә дә катнашты. Кунак балаларны илдәге вазгыять белән таныштырды. Республиканың социаль-икътисади үсеше турында сөйләде, балаларның сорауларына җавап бирде. Балалар Марат Әхмәтовның яраткан җыры белән депутат булу, авылларны саклап калу өчен нишләргә кирәк дип кызыксынды.
Бар авыл җанлы кешеләрдә, җаны тәне белән авылга, бар хәтта гомер яшәп авылга кайтып төпләнеп, анда яшәп ятучылар да. Әмма ләкин бик борчылам, бүген көндә бөтен авылларны саклап булмас. Һич юк инде районда берничә үзәк авылларны сакларга дигән шундый күңелемдә шундый бурыч максат йөри. Аның өчен әлбәттә бик зур күләмле ил программасы кирәк. Кунак мезгилешләр үзәгендә булып, аның эшчәнлеге белән дә танышты. Холодный драйв төркеме чыгышын тыңлады. Татарстан Республикасы Татарча көрәш федерациясе рәисе буларак спорт мәктәбенең көрәш секциясендә шөгыльләнүчеләр белән очрашып, егетләрнең гызырын тыңлады. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Районның авыл җирлекләрендә дә җыеннар дәвам итте. Иске Карамалы һәм Боек авыл җирлекләрендә узган җыеннарда халык актив катнашты. Җыеннарда район башлыгы Альберт Хуҗин һәм Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Тәүфик Хамадишин катнашты. Иске Карамалы авыл җирлеге халкы җыенга зал тутырып диярлек килгән иде. Җирлек башлыгы Илнур Каримов җирлеге эшчәнлеге белән таныштырды. Ул үз чыгышында җирлектәге һәр юнәлешкә аерым кагылып, әлеге эшләрдә ярдәм иткән авылдашларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Көзге чакырыш вакытында безнең җирлектән чакырылышлар булмады. Армиягә барудан читләшеп йөрүче президентларыбыз юк. Бүген көндә армия эшендәге 16 президентыбыз бар. Авыл җирлеге буенча барлыгы офицерлар берәү, хәрби бурычлы хатын-кызлар 5, локаль сугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар 6. Иске Карамалы авылы китапханәчесе Гөлназ Шәмсинең чыгышы да авылдашлары тарафыннан җылы кабул ителде. Ул ел дәвамында китапханә тарафыннан үткәрелгән чаралар турында сөйләде. Иске Карамалы авыл җирлеге буенча 70 инвалид исәптә тора. Аларның 35-е 3нче төркем, кызганычка каршы шушы төркемгә мин дә керәм. 28 кеше 2нче төркем һәм 7 кеше 1нче төркем. Менә шушы халыкның конкрет алганда 1нче һәм 2нче төркем инвалидларның өйләренә бару, аларга китаплар итү, хәлләрен белү, кирәк булса башкасын китерүне мин үз өстемә алдым. Район башлыгы Альберт Хуҗин Иске Карамалы авыл җирлеге эшчәнлегенә югары бәя бирде. Җирлектә нәтиҗәле эшләр башкарылуын әйтте. Иске Карамалы бүгенге көндә менә 3нче урынга район буенча бу инде минемчә бик югары күрсәткеч. Беренчелекне бирдең Илнурга, мин думаю, сез аны булдырасыз. Һәм инде без Алла бирсә сезне беренчелектә күрербез. Бүгенге көндә 3нче, бу тоже 18 авыл җирлеге арасында начар күрсәткеч түгел. Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Тәүфик Хамадишин республикадагы яшәеш һәм ирешелгән уңышлар белән таныштырды. Җыенда катнашучы авыл халкының сорауларына да җавап бирде. Безнең авыл җирлеге инде авыл советы белән тыгыз элемтәдә яши. Безнең утларыбыз янып тора, гамнарыбыз хистартылып тора, оешмаларыбыз эшләп тора. Авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов, китапханәче Гөлназ Шәмси район башлыгының рәхмәт хатын кабул иттеләр. Балалар бакчасы мөдире Дамира Гысымова район башлыгының мактау грамотасына ия булды. Шираттагы халык җыены Боек авыл җирлегендә дәвам итте. Боек авыл җирлеге 198 хуҗалыкта 386 кеше яшәүче 4 авылны берләштерә. Халыкны кабул итү, авыл җыеннары үткәрү, халыкның фикерен ишетү һәм киңәшләшеп эшләүдә бик зур урын алып тора. Җирлектә бер гомуми мәктәп, гомуми белем бирү мәктәбенең мәктәпкәчә яшьләр балалар группасы, 2 ФАП, 2 мәдәният йорты, 1 элемтә бүлеге, 2 мәчет, полиция участковые, 1 магазин, 1 пожар сүндерү оешмасы хезмәткә калып. Дусай авылы мәдәният йорты директоры Миләүшә Шакирова мәдәният йорты эшчәнлеге белән таныштырды. Мәдәният йортында үткәрелгән төзекләндерү эшләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Район башлыгы Альберт Хуҗин Боек авыл җирлеген һәрвакыт үзенең фермерлары һәм эшмәкәрләре белән дан тотуын билгеләп үтте. Мисал башкалар өчен фонд җыелган, авылыбыз белән үзегезнең җирләргә ярдәм итә фонд җыелган сездә һәм шул фондтан инде кирәк яракларга сез ярдәм итеп торасыз. Без аны беләбез, шуңа күрә бу әйберләр өчен сезгә бик зур рәхмәт. Башка авыл җирләренә үрнәк булырдай әйберләр. Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе генерал-лейтенант Тәүфик Хамадишин авылдашларын республикадагы ирешелгән уңышлар белән таныштырды. Боеклыларның сорауларына җавап бирде. Боек авыл җирлеге инде ул элек-электән үзенең тырыш кешеләре белән, шушы туган якны, туган авылны яраткан кешеләре белән аерылып торган. Шуннан да менә бу җирлештә дә әйтелде. Районда да ул
бик сирәк авылларның берсе, үзебезнең авыл кешеләре шушында фермер булып эшкә калдылар һәм үзебезнең җирне инде үзләре эшкәртәләр, үзләре яшиләр, үз кешеләре белән көн күрәләр. Авыл җирлеге авыл халкы белән киңәшләшеп һәм кулга кул тотынып эшләгән җирлекләрдә халыкта ачыкланмаган сораулар, борчулар юк диярлек. Киресенчә, теге яки бу мәсьәләдә күрсәткән ярдәмнәр өчен җитәкчелеккә рәхмәтләрен җиткерәләр. Димәк, җирлек белән авыл халкы бердәм һәм бергә булганда башкарылган эш тә нәтиҗәле була. Фәрдә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Киләсе җыен Түбән Тавын һәм Мәлләтамак авыл җирлекләрендә узды. Әле җирлекләрдә узган авыл җыеннары 90-нчы еллардагы җыелышлардан ким булмады диярлек. Халык берсен-берсе уздырып сораулар бирде. Ел дәвамында җыелган зур моңында үпкәсен дә белдерде. Халыкны борчыган сораулар хакында Лилия Шәймиева репортажында. Түбән Тавын авыл җирлегендә 6 авылда 756 кеше рәсми исәптә тора. Күп еллар инде Çok sayın bu sütülerleri, Teğmenlik oğlu halkız sağlayınlar, oğul yanında toplaş yasak. Sağlar bağlarga avtobus oturup bitirirken bu yasak yolda. Mektep bağlarında bir oynaş buldu. Авыл җирлеге башлыгы Рөстәм Кыяметдинов 2023 елда башкарылган эшләр турында сөйләгәннән соң, халык бер-бер артлы сорауларын җиткерде. Сорауларның күбесе пой җирләре һәм аларга түләү мәсьәләсе белән бәйле иде. Туганьяк агрофирмасы бүгенгә кадәр җирдән файдаланган өчен пойчыларга түләп бетермәгән. Тегермәнлек урамыннан үтүче газ торбаларын буярга иде дип гозерен җиткерде. Узган елгы җыенда да ул шушы ук сорау белән мөрәҗәгать иткән иде. Авыл җирлеге башлыгы бу эшнең 2025 ел планына кертелүен билгеләп үтте. Җыеннарда халык авылларда урам юлларының начар булуы, өлеше булса да ремонт ясарга кирәклеге турында да әйтте. Кышкы чорда зиратка юлны көч-хәл белән ачуларын, мәетне ярдыру мәшәкате белән йөреп, бакыйлыкка күчкәннәрне төштән соң гына күмү мөмкин булуында авыл халкы проблема булып күтәрде. Тотар авыллары элек-электән үзара салмакчасына яшәгән инде ул. Ансаның сер түгел. Менә юлларны бик әйбәт итеп карап торалар, һәр вакыт чистартып шушы акчага урамнар яктыртылган безнең. Ondan sonra ziyaratlarımız bik tertipte, şul kadar şistalık eğlendirip olangan. Ondan sonra şu üzara sağım akçalar hesabına parklar yasaldı, olmağaç, hem jimiş ağaçları oturtuldu Tuğaş avulunda hem Yugarı Tabın avulunda. Мәлләтамак авыл җирлеге составына Мәлләтамак һәм Наратост авыллары керә. Мәктәп яшендәге балалар саны 63 булса да, Мәлләтамак башлангыч мәктәбендә 7 генә укучы белем ала. Йөртергә җайсыз дип тормыйча, күпчелек балаларын район үзәгендәге мәктәпкә алып төшеп укыта. Улар салым кирәк инде, монда Мәлләдә 1007 инде, мин аны декабрьдә ук түләп куйдым. Бик кирәкле, менә карлар бир нык жауды. Юлларны гел күрәп кенә тордылар дигәндәй. Көне бер күп карлар басты. Күп трактор кешеләре кирәк, күп кар чәчләре кирәк. Менә бүген генә без зиратка юл ачтырдык. Ничә километрлар юлны ачарга кирәк. Без анда бүген мәетне дә илтә алмасыйдык. Җыенда халык пой җирләре өчен исәп-хисап ясамаган өчен агрофирмага үпкә белдерде. Агрофирма халыкка 1 пайга 2,5 центнер исәбеннән арпа һәм 4 рулон салым бирергә тиеш булган. Салым кирәкмәгән кешегә 1 капчык он тәкъдим ителгән. Һәр елны үзара салымның саллыгына өлеше су челтәрен яңарту өчен тотыла. Узган җәйдә Мәлләтамак башнясының су насосы алыштырылган, бүгенге көндә авылның су челтәреннән 136 хуҗалык куллана. 2024 елда Наратост авылында да бу юнәлештә күләмле эшләр башкарырга планлаштыралар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Олга таба 15 февральдә Совет гаскәрләренең Афганстаннан чыгарылуына 35 ел булды. Сугыштан һәм хезмәткә Дон мемориаль комплексында бу көнне традиция буларак тантаналы чара үтте. Анда район җитәкчелеге, яшь гвардиячеләр, алдынгылар хәрәкәте активистлары, локаль сугыш ветераннары катнашты. Быел Совет гаскәрләренең Афганстаннан чыгарылуына 35 ел булды. 10 елга сузылган сугышта районыбыздан 128 егет катнаша. 6 егет һәлак була. Исән-сау кайтканнарның да күбесе вафат. Бүген көндә җирлегебездә 48 Афган сугышы ветераны яши. Яшь егетләр менә 20-19 яшьлекләр, 18 яшьлекләр киреп китте сугыш кырларына. Сугыш кырларында җатып калды. Бу иң беренче бик ватан сугышыннан соң бик чын сугыш булды егетләргә. Ömür öte, Afgan жерінде біздің көп егетлеріміз қалды. Ятып, олардың істелеген әміне олар. Біздің жиылу, еске алу оларны, бұл біздің бек нық
зур традиция деп айтып қалдық. Бүгінгі күнде енді біз 35 жыл өтсе де яшілігімізге қайтабыз. Уша интернационал борышларыбызны үтәп, біз енді анда қарби борышыбызны үтәбек. Біз анда қызмет еткенде илебіз үшін илебізнің солдат борышыбызны үтәп, исән-имин туған якларыбызга әйләнеп кайттык. Тантанада катнашучылар сугышта башын салган райондашларыбызны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Тантаналы чарага Әфган сугышында батырларча хәлак булган райондашыбыз Илмир Шәйхелмардановның әнисе, Бүлек авылында гомер итүче Фәнди апа да катнашты. Түркменстанда Шөпкәдә булдык, Тилҗән дигән шәһәрдә. Анда инде механик водительләр әзерләйләр. Шөпкә bilip kirdik, men xat yazgan edim abiyga. Benim ula abiyda Kabulda hizmetde 79-81. Ol indi mena yazdı xat. Bir günü kaş kurukma, bir armiyadan Simiyadan bir kişi hizmet etse ikinci kişini almaylar degeni indi нәрсе эшлисең. Aldılar indi, мен исән-имин кайттык. Исән кайткан әфганчылар безнең арада яши, матур хезмәт куеп балалар үстерәләр. Тик Әфган сугышын бүген дә төшләрендә күреп уянучылар бар. Чара ахырында интернациональ бурычларын үтәгәндә Әфган җирендә хәлак булган якташларыбызның барельефлары урнаштырылган истәлек диварларына чәчәкләр салынды. Тантаналы чарадан соң бер төркем әфганчылар авыллардагы сугышчан дусларының каберләренә зират кылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсем телевидениесе. Мөслим талантлы шәхесләргә бай төбәк язучылар, шагыйрьләр, җырчылар, сәхнә осталары кемнәр генә юк. Мөслимләр аларны һәрвакыт барлап, оллап һәм хөрмәтләп яши. 13 февраль көнне мөслимләр якташыбыз галим, профессор, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясе гуманитар фәннәр академиясе академигы Марсель Хәйрнас улы Бакировны хөрмәтләде. Марсель Бакиров Мөслим авылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Халык телендә әт-тәкъригы дип йөртелүче, ягъни Пушкин урамының Акъяры буенда урнашкан 10-нчы йортында аның балачак еллары уза. Әлеге йортка әлмәт такта кую чарасында катнашып, ул үзе дә дулкынлануын яшермәде. Безнең Мөслим районында шулай татарны матур иттереп, тәрбияләп үстерә белә. Талантлар районы, талантлар үзәге бу. Һәм шушында туып үскәнемне мин бик шатмын. Һәм минем шушындай шатлыгымны уртаклашырга килгәннәрегез өчен, шунда катнашуыгыз өчен, шулар өчен күңелемнән рәхмәтемне белдерәм. Район башлыгы Альберт Хужин Мөслим җирендә шундый олпат шәхесләр туып үсүенә горурланып яшибез диде. Шулык буйларында уйнап җиргән баланы, әйме кем уйлаган шундый дәрәҗәләргә җитешер дип. Шуңа күрә бөтен мөмкинлекләр дә ачык, талант үз-үзенә юл табадыр инде ул күрәсез. Юбилейны язучылар, сәнгать эшлеклеләре дә котлады. Казан һәм Ерчалы шәһәрләренә кайткан кунаклар аның хезмәтен зурлау, хөрмәтләү сүзләрен җиткерделәр. Салмак яшәп, салмак иҗат итеп, саллы әсәрләр, саллы хезмәтләр тудырган галим безнең менә бу Мөслимнең генә түгел, Татарстанның гына түгел, менә татар дөньясының менә бу зур галим дәрәҗәсенә ирешкән шәхесебез безнең. Менә аны инде ничекенә әйтсәңдә теге милләтпәрвәр шәхес безнең, халкыбызның улы фидакарь заты. Марсель Аевитн танылган галимебез, зур уңышларга ирешкән кеше, үз кеше белән, үз белеме белән дип әйтик. Ул минем укытышымда миңа бик якын кеше дип әйтәсем килә. Аннан дәресләр алу инде ул һәрбер кеше өчен зур бәхеттер дип әйтәм. Пушкин урамындагы 10-нчы йорт һәрвакыт мөслимләргә биредә республикабыздагы иң күренекле галим, профессор Марсель Бакиров яшәп киткәнлеген хәтерләтеп торачак. Чара кич белән район мәдәният йортында дәвам итте. Файга килеп керүгә ул кунакларны Марсель Бакировның истәлек фотоларыннан күргәзмә каршы алды. Мәдәният йортының 3-нче катында урнашкан татар әдәбиятында һәм сәнгатендә Мөслимләр музеенда Марсель Бакировка багышланган бүлек тә ачылды. Бүлекнең ачылышында юбилярыбыз үзе дә катнашты. Безнең Мөслим ягы бит инде ул татарлыкны саклый торган як, талантлар ягы. Алар шул кадәр матур итеп сөйлиләр, үзләренең теләкләрен, үзләренең киңәшләрен шул кадәр матур итеп әйтәләр. Рәхмәт мөслимнәргә, русча әйткәндә так держать. 1000-нчы мөслим беренче урынга килгән икән, моннан соң да шулай булып яшәр ул.
Юбилей кичәсендә бик күп күренекле якташларыбыз, язучылар, фән һәм сәнгать әһелләре дә катнашты. Сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы Альберт Хуҗин Марсель Бакировны районыбыз горурлыгы дип билгеләп үтте. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының баш референты шагыйрә Шәмсия Җиһангирова Марсель Бакировка конгрессның истәлек бүләген тапшырды. Төрле зур залларда Марсель Хайрнасулы Бакиров дигән фамилияны һәр чак әйтеп торганнарын үзем хәтерләмим һәм әйтмиләр дә. Ул тыйнак кеше. Һәм без шундыйрак заманда яшибез хәзер. Үзең шәшрәп чыгып алдан йөрмәсәң, сине онытып та куюлар бар. Ләкин шушы Марсель абыйның юбилее ышанмассыз, менә Казанны шаулатты. Юбилей кичәсендә Марсель Бакировның бүген үзләре профессор булган укучылары да катнашты. Минем өчен Марсель абый әйткәнчә, ул остаз, ул коллега, ул минем мәңгелек шундый юл күрсәтүчем дип тә әйтергә кирәк. Марсель ага Казан федераль университетында бик узак еллар укыта һәм бүген дә безнең арада яшь коллегалар, студентлар арасында һәм мөгаен аның менә шушы илһам тулы күңеле, фәнгә ашкынган күңеле, ул шушы студентлар арасында алган хис-тойгылардан да килә торгандыр. Сәхнәгә күтәрелгән һәр кунак Марсель абыйның берсеннән-берсе матур сыйфатларын билгеләп үттеләр. Татар галиме Марсель Бакировның хезмәтләренең илебезнең генә түгел, бөтен дөнья фәнен әйдәп баручысы диделәр. Үзенең хезмәтләре белән Европа дәрәҗәсенә үк менеп җиткән галим, профессор, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясының гуманитар фәннәр академиясе академигы Марсель Бакиров һәр вакыт безнеке, Мөслимнеке. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә мөслимләр йокыдан каңгыраулар тавышына уянгандырмаган. Каңгыраулар белән бизәлгән атларга кем генә битараф калыр икән. Бу көнне Мөслимдә 100 каңгырау моңнары фестивале узды. Чарадан Фәридә Гайнтинова репортажы. Фестиваль быел 3-нче тапкыр үтте. Яшьлек универсал спорт комплексы майданында иртәдән үк җыр моң агылды. Авыл җирекләре һәм мәгариф учрежденияләр коллективлары самавыр кайнатты, табаларда коймак шыжлады. Фестиваль кунакларны шулай каршы алды. Тамашачылар иңлек коймактан авыз итте, үлән шәйләрен эчеп хозурланды. Сегодня такой прекрасный праздник. Столько народу собралось. Ярмарка организована, блины, шашлык, песни. Такой ведущий, оригинальный мальчик. Здорово, мы танцуем. Мира, добра вашим семьям. Kulaklarını irgeli, onlar son okuyulu tügülünce son hızlanır, onlar son ulguna tügül, her bir derske kuru, kıngıra uygula başlanır. Hem mine olmayana neşiktirip beyren kılıp, şortlık alıp gelgen. Bu otlar beyremi bizim Tatar halkı için şunday güven, ihtiramga, güven tarihka iyi bulgan beyrem bekinde. Şuna göre bir yaratıp geldik, көңіліміз бек көтеріңкі. Фестивальның тантаналы ачылышы якынлашуга бар халык мәйдан уртасына җыелды. Кызлар яландырып тормадылар, җырладылар да, биеделәр дә. Район башлыгы Альберт Хуҗин фестивальне ачып, күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф теләде. Әйдәгез бергәләп булган элекке гореф-гадәтләребезне искә төшереп, атларны, тройкаларны карап, матур иттереп, бүген ял итегәле коймаклар, шашлыклардан авыз итеп, ярмаркалардан әйбер алып, матур иттереп, бергәләп, бер гаиләсемен ял иттек. Ул безнең яшьлекне хәтерләтә. Без әнә шул җырларны җырлап яшәдек бит инде. Һәм бу бәйрәмнең асылсы белән кадерле, менә дөнья булгана, гаҗәп, көн саен күңелсезлек хәлләр, ләкин без барыбер яшәргә тиеш. Менә бу бәйрәм, музыка, үзебезнең җырлар безнең яшәүчәнлегебезне раслый. Фестивальның иң кульминацион өлеше җигүле атлар парады булгандыр. Әлеге чара башлануын хәбәр итүгә бар халык спорт комплекс мәйданына ашыкты. Парадта авыл җирекләреннән һәм Аргамак ат клубыннан килгән 2 дистәгә якын ат катнашты. Җигүле атлар парадын ат клубының тройкасы башлап җибәрде. Тройкага җигелгән атларның горур кыяфәттә атлап барулары, күңелләрдә милләтебез өчен горурлык та, шундый байлыкларыбыз булуы белән шатлану хисләре дә тудырды.
Bu jigilgan otlarni har bir avuldan kelgach ko'rgach, Anqamat Mamabayevdan yoshlikka olib qaytajiri, o'sha jisqingrov mo'jiri, ular borsida ko'rkamlik ham martabasidan martaba. Xalqning o'zining shulay yig'ilishib keluvi, bolalarning ko'p bo'luvi bu Muslim rayonida yo'lda yeta bilalar, ishlayda bilalar deganni anglatar. Bütün kılları dirbengendir. Çünkü bugün ko'pgina atlar keliyor. Alardan jisqingrov tovushlar yangrov. Alarda o'tirgan shu atlarimizdagi atlar kelgan qashqalardagi obrazlar, havo turishi, yoqdi yuzi, xalqimiz Аударыш уйыннарын алып барырга һәм оештырырга Лениногорск районының Алмакай ат утар җитәкчесе Фәрит Набиуллин килгән иде. Ул аударыш уйынының татар халкының борынгы уйыннарының берсе дип билгеләп үтте. Үзебезнең милли уйыныбыз. Бурын заманнан үзебезнең бабайлар җыеннарда җыелышып, һәрбер авыл егете иң көчлесе чыккан булган, көрәшкәннәр авылга авыл итеп. Менә шунда инде кем батыр, кем birinchilik olgan, менә аңарга дан булган, аны кызлар да тырышкандар, яратырга, нитерге, изләргә дә танышырга. Фестиваль майданында һәр кемгә күңел ачарга мөмкинлек булды. Кемдер парад карады, кемдер шәй эчте. Ат спортын яратучылар ярыш мизгелләрен күзәтте. Шул ук вакытта үзәктә кышкы уеннар дәвам итте. Җыр-моң яратучылар рәхәтләнеп эстрада җырчылары, якташыгыз Азат һәм Алина Кәримовлар чыгышын карады. Монда бәйрәмдәбез беренче тапкыр. Атлар искиткеч матур бизәлгән. Салкын булуга карамастан, кеше килгән менә шунысы шаккатыра, имән кеше булмаса дигән үзегез күреп торасыз. Бихисап матур итеп, тәмле итеп кыймакларын пешереп куйганнар. Казмаенда пешкән кыймаклар, самоварлар дисең, искиткеч. Барысы да шундый көләш йөзле рәхәтләнеп би ял итәләр. Безнең белән кушылып бергәләп җырлыйлар, микрофоннарны алып, изге матур теләкләрен җиткерәләр. Искитмәле. Фестивальдан алган күңел күтәренкелеге, матур хатирәләр мөслимләр һәм кунаклар күңелендә әле бик озак сакланыр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.